Эфирда яңалыклар вакыты студияда Лейсан Галиева исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Әлмәтлеләр ВИЧ-инфекциягә бушлай экспресс-тест узды. Азнакайда ел ачылуын бәйрәм иттеләр. Безнекеләр җиңүче. Хоккей ярышлары дәвам итә. Һава торышы кискен үзгәрү сәбәпле юлларда аеруча сак булырга кирәк. 29 гыйнвар көнне сәгать иртәнге 4-тә Әлмәт шәһәренең Монтажный урамында 1995 елда туган Лада Калина автомобиле йөртүчесе Ишевченко урамы юнәлешендә әйләнеп узучы урамнан хәрәкәт иткәндә, юл хәрәкәте куркынычсызлыгын тәкъмин итүче тизлекне сайламаганга руль белән идарә итә алмаган. Каршы як юнәлеше ягында анда ул транспорт чарасы хәрәкәте буенча юл буйлап баручы 1996, 79, 87 елда туган җәяүлеләрне бәрдерә. 1996 елда туган җәяүле юл транспорт хәрәкәте нәтиҗәсендә хастаханәгә озатыла. Бүген СПИД үзәгенең Әлмәт филиалы медицина десанты студентлары белән бергә ирекле акция уздырды. Чара кысаларында ВИЧ-инфекциягә экспресс-тест узарга, кан басымын үлчәргә һәм консультация алырга мөмкин иде. Медицина десанты студентларының системалы чарасы булып тора. Медицина отрядлары беренче тапкыр нәкъ Татарстанның студентлары мөхитендә туа. Отряд каникул вакытларында үзәк район хастаханәләре һәм халык белән аралашу өчен республиканың ерак районнарына бара. В рамках Акция кысаларында медицина студентлары табибларга профессиональ тикшерү, диспансеризация үткәргә булышалар һәм әкренләп йогышлы һәм йогышлы булмаган авыруларны профилактикалауны кертәләр. Студентлар билгеләп үткәнчә, мондый акцияләр укуның аерылгысыз өлеше. Практикалар үз юлын медицина белән бәйләгән кешеләргә аеруча файдалы. Мы узнаем что-то новое, пробуем. Без үзебез өчен яңалык ачабыз, сынап карыйбыз, алган белемнәрне кулланабыз һәм кешеләргә булышабыз. Бу иң мөһиме. Самое главное. Мондый акцияләр студентларда гына түгел, халык арасында да уңай җавап таба. Чөнки проект барышында культуралаштыру эше дә алып барыла. Белгечләр ВИЧ йогу юллары, саклау чаралары, ВИЧ-инфекция белән ничек яшәргә икәнлеге турында консультацияләр бирәләр. Услышал об этой акции. Думаю, почему бы и нет. То есть ВИЧ шундый авыру, без аны сизмичә дә, ул безнең организмда 10 еллап яши ала. Мондый акция турында ишеттем дә, өстәвенә бушлай булгач, нигә тикшермәскә. Бераз гына авырту бала, түзәрлек. Немного больно, но нормально, вполне терпимо. Бүген акция барышында шәһәрдә уңай пробалар табылмады. Медицина десанты 6 февральгә кадәр Әлмәт һәм Лениногорск районында дәвам итәчәк. Үткәнен белгәннең киләчәге бар ди халык. Шөкер, төбәгебез тарихын өйрәнүдә, аның саклауда тырышып йөрүчеләр җитәрлек әлбәттә. Районда һәм калабызда музейлар эшли, аның хезмәткәрләре мәктәп бакчаларга барып та дәресләр оештыра. Менә Васильевка авылы укучылары дәресне көндә музейда уздыра ала. Бу хакта тулырак Рәдифә Нигманова дәвам итә. Васильевка авылындагы башлангыч мәктәптә шушындый кызыклы музей бар. Анда күп санлы экспонатлар арасында мордва һәм керәшен халыкларының менә шушындый милли костюмнары да саклана. Кайчандыр бу костюмнарны нәкъ менә Васильевка авылы халкы киеп йөргән. Бу киемнәр керәшен һәм мордва халыкларыныкы. Васильевкага заманында нәкъ менә алар нигез салган булган. Араларында көндәлек тормышта киелгәннәре генә түгел, хәтта туй күлмәге дә бар. Моннан тыш музейда әби-бабайларның көнкүреш предметлары, төрле хезмәт кораллары, савыт-саба, кулланышта булган уенчыклар, ябмалар, тастымалар, мендәр тышлары. Булар барысы да мәктәп укытучылары коллективының бөртекләп җыйган хезмәте. Мәктәп укытучысы Нәсимә Фадиева сүзләренчә, музейның беренче экспонатлары 1985 елда ук булдырыла башлый. Мәктәп төзелгән елларны алар клубка күчеп тора, яңасы ачылгач берега кабат кайта. Учителя были очень трудолюбивые. Основной костяк учителей очень любили эту работу. Это Миннугуль Валиевна, зауч Эбатова, Ихсанова Зиля Губайдуловна, историк, учительница была. Бүген 2 номерлы Түбән Мактама бистәсенең филиалы буларак эшләүче башлангыч мәктәптә нибары 9 укучы белем ала. Музейда иң еш кунак булучылар да алар. Укытучы апалары балаларга данлы авылдашлары хакында сөйли. Әби-бабайлары, әти-әниләре үткән аша бүгенгенең кадерен белергә өйрәтә. Фронтовые письма Осипова Михаила Власовича. Вот эти все конверты, которым он писал. Он был очень грамотным, очень надежным сыном своих родителей.
Нәсима Хайдаровна биредә инде 41 ел укыта. 1982 елда аны математика укытучысы итеп билгелиләр. 27 укучыдан башланган 8 еллык мәктәптә төпеләнеп тә кала Нәсима Хайдаровна. Хыялы юрист булу, шуңа күрә укыган елларында ул юрфакның кабул итү комиссиясе сукмагын еш тапты. Тик язмышы барыбер мәктәпкә бәйле. Укырга ярата торган Нәсима ханым укытучылык дәверендә әле Әлмәт төзелеш техникумында да укып чыгарга өлгерә. Бу белеме юрист булу хыялы белән берләшеп вакытында күп тапкыр ярдәм итә аңарга. Нәкъ менә аның җитәкчелеге астында авыл халкы яңа мәктәпле була. Документами очень много приходилось мне по всем городам Республики Татарстан ездить. И в Нижнекамск, и в Бугульму, и в Альметьевске уж много инстанций приходилось топтать. А как строитель уж, при строительстве каждую неделю была планерка строителями. Где-то школу уже перепроектировали на одноэтажные, но мы успели здесь работать только 13 лет большой школы, нормальной 9-летней школы. А, к несчастью, в 2011 году нашу школу оптимизировали. После этого мы являемся филиалом. Мәктәптә сакланган бу экспонатлар замана кешеләренә күп төрле проектларны тормышка ашырып, төрле дәрәҗәдәге грантларны отарга мөмкинлек бирешле. Тик алар кызыксынучылар барлыкка килүен көтеп кенә яталар әле. Рәдифә Нугманова, Рафаэль Сайфин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 2023 ел Россиядә педагог һәм остаз елы дип игълан ителде. Татарстанда милли мәдәниятләр һәм гореф-гадәтләр елы. Шуның айдан Азнакайда елны ачуга багышланган тантаналы чара узды. Район һәм шәһәр мәдәният йорты каршында үткәрелгән бәйрәмдә безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Россия президенты указы белән агымдагы 2023 ел педагог һәм остаз елы дип игълан ителде. Татарстанда исә ул мәдәният һәм гореф-гадәтләр елы буларак узачак. Бүгенге чарабыз да biz әле елны ашып җибәрәбез. Телләрне, мәдәниятны һәм гореф-гадәтләрне саклау бу елның иң мөһим өстенлекләренең берсе. Азнакай районында 34 милләт вәкиле яши. Ел ачылуга багышланган бәйрәмдә аларның кайберләре кунакларны туган телләре, милли киемнәре һәм гореф-гадәтләре белән таныштырды. Ցանկանում եմ բոլորիս առողջություն, երջանկություն, ամենալավն ու բարին եւ ամենակարևորը աշխարհին խաղաղություն։ Բարыгызны да бәйрәм белән котлыйбыз. Бәйрәм концертында шәһәр һәм район артистлары катнашты. Алар арасында халык фольклоры артистлары да аз түгел. Азнакайлылар алдында район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Дамир Гыйләҗев чыгыш ясады. Чыннан да традиция буларак ел сайын инде без төрле милләтләрнең яңа елларын каршылап бетергәннән соң, яңа елларның иң соңгысы ул Кытай календаре буенча булды, узган атнада. Менә шушы вакыйгалардан соң без инде яңа елга, яңа календар елга менә шушы итеп матур итеп старт бирәбез. Бәйрәм сәнгать осталары концерты күңелле уеннар белән үрелеп барды. Балалар өчен бушлай аттракцион эшләде. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Спорт яңалыкларына. Нефтяник өчен беренче этапның йомгаклау сериясе буенча икенче көндәшебез Тамбов хоккей командасы булды. Уенның нәтиҗәсе алдагы материалда. Нефтяник Тамбов кунак командаға үз ойыннарын бик тиз икләделәр. Денис Цуканов һәм Эдуард Гыйматов комбинациясеннән соң Александр Хованов 4-нче минутта счет ачты. Нефтяник һөҗүмне киметмичә эшен дәвам итте. 7-нче минутта голны Иван Ковалев бәйрәм итте. Ахырда Максим Салахов башлаган һөҗүмне Станислав Альшевский хуплады. Абыйсы Ярослав 3-0 исәбе белән тәмамлады. Тәнәфестән соң Тамбовлылар бер алка кайтара алды. Тик Ярослав Альшевский икенче голы Нефтяникка 3 алкалык өстенлек кайтарды. Матчның икенче 3-тән 1 пәрдәсендә безнең капитан элеккеге партнерыбыз Тимур Фәтхуллин белән очрашты. Моның өчен аңа 2 штраф салынды. Штрафчылар эскәмиясеннән чыккач, Ярослав хет-трикка иреште. 5-1 җиңүгә зур заявка. Тик көндәше юбилейны җанатарларын 50 һәм 52-нче минутта хәлләрен кайгыртырга мәҗбүр итте. Хуҗаларның өстенлеге 2 алкага кимеде. Тик бу кичтә Нефтяник көндәшенә артык мөмкинлек бирмәде. 5-3 безнең команда җиңү. Соперник хороший, конечно, был.
мобильный, нацеленный. Көндәше әлбәттә көчле булды бүген. Мобиль максатчан идем. Ул турнир таблицасында юкка гына күтәрелмәде. Бик зур серияны бирде. Безнең команда буенча бик яхшы егетләр уенны яхшы тәмамладылар. Бүген эштәлеге дә бөтенләй башкача булды. 1 февральдә Рязань ВДВ командасын кабул итәчәкбез. Бүгенге шулар иде. Мин Ләйсән Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнутдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.